بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli din qardaşlarım, Allah'ın keng rahmeti bilen biz mында келе алдык мәчеткә, Аллаһ йортына. Аллаһның рәхмәте белән шулай очраша алабыз. Әлбәттә инде рәхмәт сүзләрне белдерәм шакырган өчен. Шуңа күрә без хәзрәт белән булай бик таныш, күптән чакыра инде ул мине. Шуңа күрә менә Аллаһның рәхмәте белән килеп җитәргә насыйп булды. Һәм җәмәгать монда килү хәтта бу вагаз кичәсенә. Үзе бер Аллаһның рәхмәте. Шуңа күрә менә хәзрәт белән без Күкмара аша машина белән барабыз, ул әйтә, менә кардаш ди бездән узып китте ди. Ул да кичәгә, ягъни вагазга ашыга ди. А менә бу ди безнең абзыйбыз ди. Ул да шунда бара ди. А менә хәзер уң якка борылды, ана теге машина артыннан ди. Ул да шунда бара ди. Ягъни Аллаһның рәхмәте белән кемдер шул дөнья мәшәкатен куады читкә куеп, әлбәттә, кичә бит инде, көне буе эштә, хезмәттә, хәтта кемдер куядыр оешмада булмаса да, ул мисал өчен үз хуҗалыгында шулай бит инде. Мал асрый, бакчасын карый, әле сезон башлана. Бер сезон бетә, икенчесе башлана хәзер. Карыйбыз, уңыш буламы юкмы дип, бәрәңге чыгамы юкмы дип. Шуңа күрә бер яктан күз килү ул үзе бер шундый теге җәйнең бетүе әзрәк кемдер әйтер, күңел төшә дип, җәй дә үтеп китте дип. Әмма ләкин көзнең аның үзенең шундый матур чаклары бар, рәхәт чаклары бар. Һәм инде әлбәттә без шул көз көне нәтиҗә, ягъни уңыш җыеп без инде кышка әзерләнәбез. Күкмара халкы инде ул күбрәк авыллар, зур шәһәр түгел, шуңа күрә монда тормыш аерым, шул авылча бара, әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләh, һәр кеше, һәр гаилә, һәр ираат кеше, әлбәттә, гаиләнең башы, һәр тормыш иптәше, киләчәкне шулай күз алдап, алга таба карап, шул көз көнен аның файдасын күреп, бөтен эшләрен туплап, әзерләп, кышка әзерләнәләр, әлхәмдүлилләh. Балалар мәктәпкә китте, әлхәмдүлилләh. Без ничектер шулай аны бәйлибез. Ул шундый чара инде бер. Гыйлем елы башлады дип шулай балалар мәктәпкә, һәм инде төрлечә җәй көнне булмаган, әмма ләкин көз көнне башланган, 1 сентябрьдән башлана икенче тормыш. Аны шулай әйтсәң дөресрәк булырды. Чөнки ул чынлап та икенче тормыш маңа хәтле инде балалар әгәрдә өйдә каядыр бәлки. Хәзер инде иртән аларны мәктәпкә илтәргә үзләре баралар, тормыш үзгәрә җәмәгать. Әмма иман китерүче мөмин мусульман кеше әлбәттә көз көннәргә аеруча карый, әлбәттә уңышларга да аеруча карый. Һәрберебез инде хәзрәттәге сөйләгәндер. Соңгы менә шул җомга вагазлары күбрәк шул гышы садака турында бит инде. Иман китерүче кеше әлбәттә ул Аллаһның рәхмәтен аңлап, уңышны күреп, ул инде үз өлешен чыгарырга тырыша. Хәтта әйтәм бит садака дип әйтәбез. Садака аның тәрҗемә, әгәр дә аны дөрес итеп карасаң, ул тугырлык дигән сүз. Аллаһка тугырлык. Ягъни син Аллаһка күрсәтәсең аңа иман китерүеңне. Избатлыйсың ушбу гамәл белән. Избатлыйсың Аллаһ Тәгалә бирде, син аны аңлыйсың һәм инде тугырлыгыңны күрсәтәсең. Садака, тугырлык. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардашлары, менә шул гышы садакаларны чыгару, мәктәпкә балаларны илтү, анда ишек алдын кышкылыкка әзерләү, хәтта без
Тимер атларны да карыйбыз, тәгәрмәчне алыштырабыз, шайтбетне, майларны алыштырабыз һәм башкасын. Шуңа күрә без әзерләнәбез. Адам баласы шулай, ул кем өлкәнрәк әлбәттә, кемнең тәҗрибә күбрәк, алар инде алданрак яшьләр, алар бераз хистә булып әкренрәк, әмма ләкин инде тәҗрибәле абзый апалар, инде әби бабайлар, менә салкын һәм башкасы тегеләй былай алга таба карап, инде менә тормышны алып баралар. Шуңа күрә һәрберебезнең гаиләбездә аңа хас булган тормышы, әлбәттә, без төрле кешеләр, безнең холыкларыбыз төрле, без төрле тәҗрибә кешеләрбез. Шуңа күрә, әмма ләкин без иман китерүче, без Аллаһка ышанучы мөэмин мөселманнар. Шуңа күрә монда килү, менә шулай кичәне уздыру, әлбәттә, мин аны иң беренче үземә һәм сезгә искә төшерәм. Аллаһның рәхмәте һәм хөрмәтле дин кардашларым, менә шул бер Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, 1 сәгать гыйлем алу, ул төнне буе гыйбадәттә үткәрү кебек аның әҗер савабы. Шуңа күрә бу кичкә менә шундый вагаз мәҗлесенә туры килә торган хадисләр бик күп, аларның берсе шул ук без беләбез, махсус фәрештәләр бар, кем шундый мәҗлесләрне эзли һәм Аллаһка җиткерә. Я Рабб, Алла, менә бер урында синең ризалыгың өчен генә фақат бер төркем җыелды һәм аларның максатлары сине искә төшерергә, сиңа тәүбә итәргә, сиңа шөкр итәргә. Шуңа күрә нәрсә Аллаһ субхана тәала әлбәттә нәрсә сорый, алар фақат минем өчен генә, минем ризалыгым өчен, мине күрмичә җыелганнармы? Әйе, я Рабб, сине күрмичә сиңа иман китерделәр. Аллазина юъминуна бил гайби. Аллазина юъминуна, кем иман китерде бил гайби, сине күрмичә. Әгәр дә шулай минем ризалыгым өчен мине күрмичә алар җылганнар, бөтенесен кичерәм дип Аллаһ әйтә. Бөтенесен гафу итә. Менә бит нинди форсат, менә бит нинди җәмәгать, мөмкинчелек без үзебезнең гөнаһларыбыздан арыну. Бер сәбәп. Әмма без онытылабыз җәмәгать, без әлбәттә, хәзрәт килә, кунак килә, вагаз кичә, әмма ләкин эшләрем бар, әле минем монда дөнья, әле минем монда үзем өстемдә булган әманәт һәм башкасы безне әлбәттә ничектер туктата, ничектер шулай алдый дип әйтәбез инде. Шуңа күрә кемдә кем менә Аллаһ ризалыгы өчен бөтен менә шул вазифаларны читкә куеп, хәтта тормыш иптәше белән сөйләшеп, бәгърем, җаным, мин барып киләм инде. Әйе, вагазланам әле дип шулай. Әле аның өчен дә шул кеше кем Аллаһ ризалыгы өчен үз өендә тәһарәт алып намазга чыга икән, адым сайын гөнаһлар кичерелә, адым сайын әҗер савап языла. Менә карагыз, бер гамәл, бер кичә, бәлки 1 сәгать утырабыз, бәлки күбрәктер, бәлки әзрәктер, әмма ләкин Аллаһ ризалыгы өчен дөньяны читкә куеп, әйтәм бит, һәрберебез мәшгуль, һәрберебезнең өстебездә әманәт, инде ират кешеләр, хатын-кызлар, апалар, әбиләр, әниләр, әбиләр, әмма Аллаһ ризалыгы өчен менә шулай сайлау, ягъни ихтияр кылып, инде дөньяны калдырып монда киләләр, әлхәмдүлилләh. Белегез һәм мин сезне тәбриклим, Аллаһ Тәгалә сезне ярата. Аллаһ Тәгалә сезне ярата түгел. Чөнки сез монда утырасыз. Кемдер утыра алмый. Бу Аллаһ йорты җәмәгать, бу изге йорт бу. Изге йорт. Монда килгәндә без аттахиятул масҗид укыйбыз. Мәчет намазын укыйбыз. Кергәндә әйтәбез, Аллаһумма ифтах ал-абвабу рахма дип әйтәбез. Я Рабб, Алла рәхмәт ишегенне ач дип әйтәбез. Бу махсус урын. Махсус урын, шуңа күрә менә шуны гына искә төшерергә идем, җәмәгать, без кайчакта гамәл кылабыз, әмма ләкин онытылабыз. Онытылмагыз, җәмәгать. Бу беренчедән изгелек, икенчедән бу Аллаһның рәхмәте, монда безнең килүебез һәм утыруыбыз бу Аллаһның рәхмәте. Һәрберебез хәтта хәзер утырган чакта
belki azraq uylанып, үйдә бер нәрсә атмадыммы, ярар, иртәгә эшләрмен, менә багазга килдем дип, хәтта хәзер әле уйлап утырадыр, я инде шундый фикерләр килә, менә аның өстендә булган ниндидер, бәлки, әйтәм бит, җаваплылык һәм башкасы. Әмма ләкин, җәмәгать, белегез, монда килгән икән, бу Аллаһның рәхмәте. Монда утыра аласыз икән, ишетә аласыз икән, күрә аласыз икән, бу Аллаһның рәхмәте. Һәм, иншаалла, без моны шул гафу ителгән, гөнаһлары кичерелгән төркемнән булырга насыйп булса иде безгә. Өметләник, җәмәгать, өметебез булсын. Һәм инде Аллаһ Тәгаләгә дә вәгъдә итә икән, ул үз вәгъдәсендә тора. Ул тугрылы җәмәгать, һәм без дә тугрылы булыйк. Biz de тугрылы булыйк, һәм Аллаһка моны шул гамәл белән без үзебезнең иманыбызны исбатлыйк шуның белән җәмәгать. Әлхәмдүлилләh. Һәм инде моны шулай килү, вагазда утыру һәм тыңлау, әлбәттә, ул тәэсир итә. Калебләребезне үзгәртә. Ушбу сүзләр бәлки ишеткән бардыр, кайдыр китапта укыган бардыр, бәлки ниндер вагазда ишеткән бардыр, әмма ләкин аны моны шулай ишетү, әлбәттә, ул йөрәккә тәэсир итә, хәтта кабатлау җәмәгать. Кабатлау. Мисал өчен, бер мәнле бер кардәш әйтә, хәзрәт ди, менә 3 җомга 3 урында укыдым ди. Үзе сәфәрче, ул шулай гел юлда, ул инде мәшгуль гел хәрәкәттә бераз теге вакыт таба, чаба, менә якын тирә юлда булган чактамы, сәфәрдә булганмы, кыямәт таба вакыт. Әлхәмдүлилләh, җомга көнне җомгага барырга 3 тапкыр төрле урында җомгада булдым ди. 3 тапкыр бер вагаз ишеттем ди. Һәм ул аны миңа сөйли бераз зарланып. Имеш, менә бер тема. Шул ук ди. Әйтәм, кардәш, син беләсеңме, Аллаһ Тәгалә сине ярата мәйди. Аллаһ Тәгалә сиңа 3-нче тапкыр нәрсәдер аңлата мәйди. Син әйтәм, аңламыйсың. 3 төрле урында, 3 төрле мәчеттә, җомгада аңа бер тема, бер вагаз, бер үрнәк, бер мисал килә, Аллаһ Тәгалә шул хәтле рәхмәтле сиңа мәйтәм. 1-2 түгел, 3 тапкыр тыңлата сине мәйтәм шул вагазны. Кабатлау. Кабатлау җәмәгать, менә шуның турында әйтәсем, бераз сөйләргә теләгән идем, иң беренче әлбәттә үземә һәм сезгә. Кабатлауның әһәмияте, менә әйттек, гыйлем, ягъни гыйлем алу, ягъни белем йылы башланды дип, балалар мәктәпкә киттеләр дип, һәм әлбәттә кичке дәресләр башланган хәзер мәчеттә. Кемдер әйтер, мин анда булган бар инде, аны инде 3 ел хәзер. Мин ул кичке дәресләрне инде үттем инде, тамам дип. Кемдер шулай әйтер, бәлки дөрес әйтердер ул. Әмма ләкин хәтта без каядыр киләбез һәм кемдер без ишеткән аят хадисләрне, вагазларны әгәр дә сөйли икән, димәк Аллаһ Тәгалә безгә искә төшертә. Димәк без ошбу мәсьәләгә гафил булганбыздыр. Бәлки бу мәсьәләне без тормышыбызга кертмәгәнбездер. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә игътибар итә, менә кылым, сиңа тагын бер дәрес, һәм син менә шул дәресне тыңлап, аңлап, гамәлгә кертәле дип. Кабатлау җәмәгать, ул мин аны әйтәм бит, менә үзем шулай аңлыйм. Аллаһның рәхмәте белән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Миграж кичәсендә без беләбез ошбу кыссаны, бу тарихта булган шундый вакыйганы без беләбез. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям ул инде иң беренче Фалестинга, аннан соң күккә менә. Әлбәттә, Җибрил алейхиссалам аны алып бара һәм күк сайын ул пәйгамбәрләрне
очраша, алар белән сез аны беләсез бу кыйссаны, әмма ләкин аның ахыры очрашу нинди? Аллаһ Тәгалә белән. Хәтта Җибраил алейхиссалам ул я Расулулла, мин анда бара алмыйм дип бер урында кала. Хәтта хадисләрдә килә, Җибраил алейхиссалам ул бит инде фәрештәләрнең хуҗасы, патшасы, зур, иң зур фәрештә. Без аны күзгә китерә алмыйбыз, фақат менә шул гомре хаҗ кылган чакта безгә инде хәзрәтләр аңлаталар, менә шул тау, менә шуннан пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям беренче аятларны аңа иңә башлады дип. Менә шунда аңа Җибраил алейхиссалам килеп аны кочаклап нык итеп кыса башлый дип. Менә шунда икра бисми раббикаллази халака, иң беренче Аллаһ җибәргән сүзләрне әйтә башлый дип. Менә шунда ул ушбу таудан тизрәк җигерә үз өенә, хәтта бер мәнле туктап әйләнеп караса, фәрештә күп канатлы, аның көнчыгыштан башлап көнбатышка хәтле аның канатлар. Без әлбәттә ушбу кыйссаны тыңлыйбыз, аңына бетерә алмыйбыз, күзгә китерә алмыйбыз. Әмма ләкин ул шулай килгән, без шуңа ышанабыз. Бу инде шундый иң зур фәрештә, иң югары, Коръәнне иңдерә торган Җибраил алейхиссалам. Әмма пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям белән бер урынга җиткәч, ул шул хәтле бәләкәйләнә ди. Хәтта пәйгамбәребез аны таба алмый, кая микән ул дип. Тавышын гына ишетә, я Расулулла, минем анда барырга рөхсәтем юк ди. Син гына анда барасың. Һәм син Аллаһ Тәгалә белән аралашасың. Һәм шул узун кыссаның мин бер иң мөһим бәлки өлешен генә әйтәм. Аллаһ Субхан Тәгалә пәйгамбәребезгә 50 намаз укырга куша безгә, җәмәгать. 50 намаз. Уйлап карагыз. 50 намаз. Хәтта әйтәм бит, 1 сәгатькә 2 намаз укысак 48 чыга безнең көненә. Амында 50. Шуңа күрә 50 намаз. Аллаһ Тәгалә ул яралты. Әлбәттә ушбу дөньяны барлыкка китерде. Әлбәттә ул менә шул әмерен әйтеп фарз кылып, ягъни мәҗбүр итеп адәм баласын инде. Ул бит аңлый бит ул. Ул бит аңлый, адәм баласы аны күтәрә алмый. Әмма куша. Куша пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әлбәттә ул киңәшләшә һәм инде айланып кайта бит инде. Я Раббым, без бит андый әманәтне күтәрә алмыйбыз дип. Кимет дип. Аллаһ Субхан Тәгалә 5 намаз калдыра. 5 фақат. Әмма әйтә, һәр намазның менә 10 намазның әҗр савабы бар дип. Нәрсә турында сүз бара? Әһәмият турында сүз бара. Әһәмият, ни хәтле намаз Аллаһ каршында югары дәрәҗәдә тора. Һәм иннал инсана хулика ضعيفا. خلق الإنسان ضعيفا. Адам баласы зағиф хәлендә барлыкка килгән, Аллаһ Тәгалә аны яраткан, ул бит аны үзе белә. Ул үзе куша. Һәм ушбу кыйсса безгә хәтле җитте бит. Без бит менә хәзер ничәнче гасыр үтте. Без бит аны беләбез. Хәтта балаларыбызга сөйлибез. Хәтта балалар иншалла үз балаларына сөйләр. Аның максаты нәрсәдә иде? Әгәр дә Аллаһ Тәгалә белә иде, пәйгамбәребез саллаллаһу кайтып әле сорашак, я Раббым Алла, бу безнең өчен күп, без күтәрә алмыйбыз дип. Аллаһ Тәгалә ушбу намазның әһәмиятен күрсәтә. Ни хәтле намазның дәрәҗәсе. Бу беренчесе. Икенчесе, безгә менә кешеләргә
50 тапкыр мәжбүри, қараңыз, намазлар оқып Аллахны еске түшіру фарыз болған еді. Яғни тиішлі болған еді. Яғни Аллах Тағала бізді әлбәтте қызғана, аңлай, азайта, әмма ләкин әһәмияті бітмей. Әгәр дә біз бүгін мына шул қиссаны тыңлап, әлбәттә ғибрат алабыз. Демәк, біз аңлайбыз, біз һәр вакыт Аллахны еш искә төшәргә тиешбез. Кабатларга тиешбез. Кабатлау. Шуңа күрә 5 вакыт намазның игътибары. Фарыз намазның бар сүннәт намазы. Сүннәт намазының әлбәттә гомумән төрле намаз алдыннан біз инде тахарат алабыз. Күпме ушбу намазга әзерләнү бара. Һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ул һәр беребездән дә хәтта аның янәшә булган иң акыллы, иң тәҗрибәле, иң хикмәтле сахабалар арасыннан иң теге динне һәм Аллаһ Тәгалә кушканның яхшы ул үзе генә билде бит инде. Һәм ул аңлаган иде нихәтле кешегә нинди вазифа бирелә, нинди әманәт тапшырыла, ул бит инде аны аңлый иде. Шуңа күрә ул инде хәзер үз тормышында менә шул 50 намазның вазифаны, ягъни авырлыгын, дәрәҗәсен ничектер булса да сүннәт гамәлләрендә инде кертә һәм тырыша менә безнең намазыбыз менә шундый югары дәрәҗәдә булса иде. Шуңа күрә нафил намазлар бар. Шуңа күрә сүннәт намазлары бар. Без беләбез, мисал өчен илә намазның 4 рәкәгать алдында без 4 рәкәгать сүннәт укыйбыз. Ни өчен? Без фарыз намазга әзерләнәбез. Biz belki şul sözlerini aytamiz. Şul ayetlerini okuyuz. Amma lekin biz mena tanimiz bilan, qalbimiz bilan mana basabız. Allah qarşısında Allahu ekber deb. Eng büyük Allah Teala bu dünyada bütün bir narsa, bir nindi hal, bir nindi narsasini kumashala almay. Fakat Allah Teala qarşısında biz basabız. Hem biz onlarga tiyishbiz. Biz bit subhanallah aytib gina ketdim. Dunyoni qoldirib bunda kelganmiz. Har birimizning mashaqqatimiz bor. Mana bir namozga, uyli namozga, mana hozir yastu namozina basabız, biz onlarga tiyishbiz. Bu 5-chi namoz bo'lacak. A bizga 50ni qo'shganlar edi. Demak, o shunday namoz bo'larga tiyish. 10 namoz gibi. Hem agar da biz saat sayin eng azi 2 topqir namoz o'qirga tiyish edik. Ham Alloh taolo bizni o'z rahmati bilan shulay qizg'anib, bizni yaratib, bizga ushbu dunyoning lazzatin tiyarga berib, amma lekin dunyoni bilib, oxiratni unutmasinlar deb bizga 5 namozni qoldirib, albatta. Ham Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o'z turmushi bilan bizga mana shu o'z sunnatini o'rgatib, biz onlarga tiyishmiz. Nihatli biz nishik vaqt toparga tiyishmiz. Nihatli biz ixtibor bo'larga tiyishmiz. Nihatli bizning sunnat namozlari bo'lsin, bu nafil namozlari bo'lsin, bu bit namozlar bek ko'p, nafil namozlar. Duha, işrak namazları, avvabin namazları, tasbih namazları köp olabilir. Şuna göre nihatli biz bu namazlarga ahamiyet beremiz. Nişik? Biz bit koyadır, kimdir? Misal için uyuşmada, предприятияда. Ул эгер да фарызны укып китсә дә, шуңа куана. Какой сүннәт анда? Тиз генә 5 минут тәнәфестәме коямы? Калганнары коядыр киткән чакта, ничектер шулай туры китереп, комбайнда булсаң син, механизатор, тракторда төшеп. Кем ничек булдыра шулай укый? Әмма ләкин
кем нешек өз тормышын ұйыштыра, ол шулай өз тормышын алып бара. Узкуруллаха зикран кафиран. Аллахны еш искә төшерегез, ягъни кабатлагыз. Шуңа күрә әле намазга хәтле, әле фарзга хәтле, әле сүннәткә хәтле тахарат. Тахарат. Иртән торабыз, тахарат юк, әмма ләкин авызыбызда нәрсә? Зикр. Алхамдулиллах аллази ахяна бәъдә ма аматана ва илейһи нушур. Аллаһка шөкер итәм, аның рәхмәте белән мин барлыкка килдем. Ахяна, ягъни тудым, ягъни. Аның мәгънәсе шундый җәмәгать. Чөнки йоку алдында без әйтәбез: бисмика Аллаһумма амуту ва ахя. Я Раббым, Алла, синең исемең белән мин үләм дип әйтәбез без. Амуту, мәйт булам хәзер. Җан бирәм хәзер. Ва ахя, аннан соң тереләм. Синең исемең белән. Безнең кешебез юк, без бер нәрсә эшләп, так, ну-ка. Вакыт юк, эш күп, йокламыйча йөрим әле. Попробуй рушать мышль. Юк. Йоку баса да баскан урында авасың син. Ризык турында әйтмим инде, ашарга яратабыз. Әмма менә шул кабатлау төрле рәвеш белән, төрле кем ничек булдыра ала. Әйе, фарыз намазының да укыдың да, шул ук станокка бастың син. Мисал өчен, каядыр конвейер бара анда, туктата алмыйсың. Әле, мусульман булгач хәзер моның намазлары бар дип кемдер әйтергә мөмкин. Мисал өчен. Юк, Аллаһка шөкер. Намазын да укыйм. Хәтта пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям юлда булган чакта, катлаулы шараларда булган чакта, ул хәтта дөясендә сүннәтне укый иде. Сүннәттә килә шулай. Шулай эшли иде ул. Әмма зикрны, ягъни Аллаһны искә төшен онытмый иде. Менә шуңа күрә хәзер Мәүлид ае башланды, без әйтәбез. Һәм шул айларда гына без пәйгамбәребезнең тарихын искә төшә башлыйбыз. Менә шундый кеше булган бит әле. Ни хәтле безнең гырыф-гадәтләребез, ни хәтле безнең тормышыбыз аның тормышына охшаган. Ни хәтле без менә шул кабатлауны ул кабатлаган кебек без кабатлыйбыз. Ни хәтле без форсат белән кулланабыз. Менә бүгенге менә бу очрашу җәмәгать, бу форсат. Форсат бу. Фәрештәләр инде хәзер күреп, кем килде язып куеп, җиткерделәр Аллаһка. Әмин, шулай булсын. Иншалла, тагын бер кат айтам инде, чөнки шунда үзем тынычланам мин. Иншалла, гафу итүчеләрдән булырга язсын һәрбер безгә. Чөнки без көн сайын иртәннән кичкә хәтле үзебез аңламыйча, үзебез сизмичә, хискә бирелеп анда, ачуга бирелепме, нәфескә бирелепме гөнаһ кылабыз. Ни кызганыч. Әйе, өметләнәбез иншалла тахарат алганда безнең гөнаһларыбыз кичерелә дип. Өметләнәбез иншалла 2 рәкәгать намаз укысак без гөнаһлар кичерә. Әйе, өметләнүк җәмәгать. Әмма өметләнү ул инде синең үзеңнән тора. Син генә үзең беләсең, ни хәтле син ушбу тормышны дөрес алып барасың. Үзеңне алдый алмыйсың. Шуңа күрә кабатлау Аллаһ Тәгалә 5 вакыт намаз калдырды һәм әйтәнәсә: инна салата танха анил фахша вал мункар. Дөреслекте намаз ди ул танха, туктата, ягъни тыя анил фахша, фахиштектән һәм гөнаһлардан. Намаз туктата. Аулап карабыз, әгәр дә 50 намаз булса, нинди гөнаһ, нинди гайбәт, нинди җүнсез гөнаһлы уйлаулар булырга мөмкин. Булмас иде бәлки. Аллаһ Тәгалә белә. Шуңа күрә кушкан булган ул. Әмма ләкин безгә шундый мөмкинчелек бирде яр. 5 вакыт намаз. Әмма ни хәтле ушбу намазның сыйфаты, ни хәтле. Ни хәтле сез ушбу намазга әзерләнәсез. Сүннәт намазы белән алдан, мисал өчен. Тахарат алганда, өйдән менә Аллаһның рәхмәтләре яусын. Авылда аның үзенең бер шундый күркәм
Теге үзенчеклек бар, о өйдән син мәчеткә барасың. Шәһәрдә бит инде барга кирәк анда. Кемдер безнең бабайлар мисал өчен Түбән Камада автобуска утырып трамвайга утырып бара. Монда син тәһарәт алып намазга барасың. Азан ишетәсең дә барасың. Алхамдулилла. Мин үзем авылда яшим, шуңа күрә мин аны үзем беләм. Һәм менә шул кабатлау. Әгәр дә шул ук вагазны кичә ишеткән идең син каядыр радиода мисал өчен. Хәзер Аллага шөкер безнең хузур радио бар. Төрле болгар радиолар бар хәзер безнең. Аллага шөкер хәзер безнең төрле шундый диск табылсын мол, теге хәзер флешкада инде ул теге. Хәтта телефонда ана бастың да сиңа вагаз сөйли. Нинди телисең, кем сиңа күңелгә якынрак, нинди хәзрәт ничек матур итеп сөйли, шуны кабыза аласың. Әмма ләкин шуны белегез. Каядыр сез ниндидер вагазга киләсез икән һәм шунда кемдер сиңа сөйли, бер мәнне шулай бер абзый әйтә. Теге хәзрәткә әзрәк сүз бирсен. Ул җомганы сөйләгән чакта яртысы йоклый ди. Әмма тегесе кычкырып сөйли ди. Аның тавышы ямьсез ди, берсе әйтә. Мәйтәм, менә шул теге хәзрәт әкрен сөйлә, бәлки тавышы бик югары түгелдер. Әмма анардан чыккан, авызыннан чыккан хәдис аятлары ул синең өчен мәйтә. Синең өчен. Син тыңнар өчен. Һәм тормышка кертер өчен. Һәм гамәлдә булсын өчен. Шуңа күрә хәтта җомга вагазы җәмәгать ул шул хәтле бер яктан без беләбез, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең вагазы кыска иде, әмма ләкин тирән мәгънәле һәм нык тәэсир итә. Нык тәэсир итә. Без инде хәзрәтләр тырышабыз. Кем ничек булдыра? Әмма ләкин без әйткән сүзләр һәм безнең йөрәгебездән чыккан менә шундый моңзарлар алар ихлас күңелдән. Ихлас күңелдән. Без уйный алмыйбыз. Без артистлар түгел. Ни өчен? Һәрберебез белә, әгәр дә ихласлык булмаса җәмәгать, Аллаһ та кабул итми. Менә куркыныч нәрсә. Шуңа күрә һәр нәрсәгә иң беренче үзебез игътибар бирәбез. Әйе, кайчакта мәхәлләнең проблемаларны, мәшәкатьләрне белә торып, әзерләнәсең син. Сөйләргә кирәк. Менә шундый бар мисал өчен ниндидер инде мәшәкатьләр. Ничектер төзәтер өчен. Әйе, кайчакта алдан бәлки әзерләнәсең. Әмма ләкин без шуны аңларга тиешбез. Без менә кайчакта үзем шулай каядыр вагазларда килеп утырам, и ул хәзрәт икенче вагаз сөйли. Әйтәм, машалла, Аллаһ Тәгалә мине шулай китертте беренче, утыртты һәм тыңлата хәзер. Аллаһ та тыңлата мине. Ул яшь хәзрәт булырга мөмкин. Тәҗрибәсе булмаска мөмкин. Ул әле уяла, әзрәк шулай, әзрәк каушый. Әмма аның авызыннан чыккан хәдис аятлары минем өчен. Аллаһ Тәгалә шул хәзрәт аркасында миңа җиткерә димәк. Хәтта әгәр дә әйтәм бит, икенче тапкырмы, өченче тапкырмы син аны ишетсәң. Басын ул абруйлы шундый тәҗрибәле хәзрәт. Аның сүзләре, аның моңзарлары. Әмма без аны аңларга тиешбез. Хәтта алабыз без киштәдән мисал өчен каядыр мусхаф, китап, Коръәнне алабыз мисал өчен. Менә мин аны гел игътибар итәм. Кайчакта алам да, и үзем сайламыйча ачам. Нинди биткә туры килде. Нинди биткә туры килде. Менә мин аны нин сафха, ягъни битен карамыйм. Ачтым, Аллаһ Тәгалә нәрсәдер миңа әйтә шунда. Менә бит ул гаҗәеп. Менә бит ул гаҗәеп. Шуңа күрә кайбер галимнәр әйтәләр, әгәр дә сез ди
Әгәр дә сез Коръәнне укымыйсыз ди. Ягъни Коръәнгә вакыт тапмыйсыз ди. Демәк, Аллаһ Тәгалә сезнең белән сөйләшергә теләми ди. Куркыныч. Алла сакласын. Әгәр дә без үзебез, әгәр дә омтылмыйбыз, әгәр дә кулыбыз мусхафка, Коръәнгә үрелми, демәк, бу куркыныч хәл. Әгәр дә безнең азан ишеткәч, мәчеткә безне тартмый, так, у бит hayya ala salat дип әйтә бит ул. Әйдәгез намазга. Hayya ala falah дип әйтә ул. Әйдәгез уңышка дип әйтә ул. Менә бит ул кайчакта теге татарча әйтсә иде, аны без теге, икенче төрле, ничек кабул итәргә шәй бит инде. Намазга әйдә дип кычкырса мәзин. Нәрсә анда утырасың? Кил монда дип. Шулай бит инде. Шулай. Шуңа күрә менә бит ул. Абит ул бит кабатлау. Кабатлау бит ул. Ла илаһа иллаллах дип әйтә мәзин. Мухаммаду Расулуллах дип әйтә мәзин. Менә бит кабатлау, зикр, тәсбих. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям 100 тапкыр көненә истигъфар кылган ди. 100 тапкыр. Кем? Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям. 100 тапкыр кылган. Без 100 тапкыр кылабыз. Ул аның тормышы гыйбадат, безгә безне өйрәтә торган. Ул 100 тапкыр истигъфар кылган. Ул төннәр буе намазны укып, аның аяклары шешә иде. Гайша радиллаһу анха әйтә иде: "Я Расулулла, нәрсә эшлисең шул хәтле? Нәрсә шул хәтле син үзеңне кызганмыйча шулай басып торасың намазда?" Нәрсә ничек җавап әйтте ул? Мин бит дип әйтә. Аллаһка шөкер итүчеләрдән булырга телим ди. Мухаммад Хамид, сәнә шөкер итү. Мухаммад, ягъни шөкер итүче. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардашларым, кабатлау ул безнең тормышыбызда булырга тиеш. Әгәр дә бер өйрәнсәң, ул бара ул шулай. Бара, машинага утырдык, зикр тәсбих әйтәбез. Һәм әйтәм бит, менә кайчакта, минем шундый нием бар инде, әйтәм шулай, иманыбыз җитми әйтәм. Килде сынау, аны кичерергә безнең иманыбыз җитми. Аллаһ Тәгалә ар-Разак, без аны беләбез. Ризыкландыручы, ул бирә безгә. Безнең инде татарларның ризык дигән сүз күбрәк ашау, түлек менә шул инде күбрәк инде бездә. Ризык бит ул бөтенесе шунда кергән. Хәтта кием дә, яшәгән урыныбыз да, эшләгән теге хәлал кәсебебез дә, бизнес анда булсынмы, һәм башкасы. Тормыш иптәшләребез, балаларыбыз хәтта. Ул безнең ризык. Аллаһ теләсә бирә, теләсә ала. Һәм без аны ничек күтәрә алабыз, ничек кичерәбез, ничек без аны аңлыйбыз. Аңларга нәфес бирми. Иманыбыз җитми. Сабыр итәргә иманыбыз җитми. Гыйлем алырга иманыбыз җитми. Нәк шул гыйлем алу, нәк шул инде иманга тәэсир итә торган аят хадисләр, мәгълүмат дип әйтәбез. Белем, гыйлем алу менә хәзер уку елы башланды, әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә менә вагаз кичәсенә килдек. Шулай ук, так, ну-ка дип, әйдәле атнага 2-3 тапкыр кичке дәресләргә. Аллаһның рәхмәте белән. Иң кызыгы нәрсә? Ул иң кызыгы дип әйтмим инде, иң мөһим үкенү дип әйтергә теләгән мин. Ул әгәр дә булдыра алган чакта син аны эшләмәдең, хәзер аннан соң үкенәсең. Менә булдыра ала идем бит, менә эшләмәдем. Менә бит. Үкенү җәмәгать, без беләбез, кыямәт көненең аның бер исеме үкенү көне дип. Үкенү көне. Шуңа Аллаһ сакласын.
Алла сакласын. Шуңа күрә кабатлау, әлбәттә, искә төшерү, иң беренче үзеңә, анаңсың, кардашыңа, альхамдулилlah, әгәр дә гаиләдә үзең йоклап калсаң, тормыш иптәшең уята, хәзер җәмәгать көннәр кыскара, төннәр озыная. Альхамдулилlah, без хәзер инде төнге намазларны укый алабыз, рәхәтләнеп. Сәгать 1-ләрдә торып, мисал өчен, тахаҗжуд намазларны, мисал өчен. Кемдер җәй көне, мисал өчен, ураза тота алмый, ул кыш көне тота ала. Хатын-кызлар кем инде үз сәбәпләре аркасында ураза тотмады, ул кыш көн тота ала. Әле хәзер Рамазан буякка килә, кышка таба килә. Хәзер көннәр кыска җәмәгать. Хәтта имамнар аптырый, нәсәшәргә, мәчетләрдә ифтар оештырырга мөмкин, чөнки күбесе өйләрендә, күбесе әле өйләренә кайтып җитми, эшләрендә хәзер авыз ача башлый хәзер. Хәзер бераз тормыш үзгәрә башлый. Шуңа күрә шул ук ифтарлар хәзер инде алар, бәлки аның мәгънәсе хәзер әзрәк үзгәрердер. Көннәр кыска. Шуңа күрә әле искә төшеребез, җәй көнне, иссек көннәрдә тота идек бит уразаны. Тамаклар, иреннәр авызлар түгел, анда җиңел булмады. Әмма ләкин бәхетле булдык. Җылмайып бер-беребезне күреп, машалла, ничек, тәртип, беренче көн үтте, икенче, өченче. Авыр эштән кайталар. Кемдер түзә алмыйча отпуск ала. Машалла, баракалла. Әмма Рамазан айы елга бер тапкыр килү, ул да кабатлау җәмәгать. Ул да кабатлау. Корбанның елга бер килү, ул да кабатлау. Шуңа күрә бу бик безнең өчен гыйбрәт булып тора, кабатлау әлбәттә. Иртән торабыз, зикр тәсбихләрне әйтәбез. Әгәр дә инде машалла бар синең бер урын, хезмәт, ягъни эш урынында каядыр намазлык җәеп 2 рәкәгать намаз укысаң, духа намазын. Субханалла. Бер укысаң, 2 укысаң, 3нче тән үзе тарта. Тукталасадыр, эшләргә теләгән нәрсә эшләргә микән дип шулай. Менә үз тәнеңне өйрәтәсең. Беренче җаныңны, нәфсәтә яра инде, нәрсә инде? Шул хәтле изге. Что ли? Шуңа күрә менә ул көрәшү һәм кабатлау, әлбәттә, ул менә шундый бик әһәмиятле, бик дәрәҗәле, ягъни гамәл. Шуңа күрә кабатлыйбыз җәмәгать. Хәрефләрне кабатлыйбыз. Мин инде 5 ел элек шул кичке дәресләрне битердем инде. Коръән укыйсыңмы? Менә вакыт юк шул. Киләйдә. Тагын бер кат кабатлыйбыз. Һәр хәреф өчен 10 әҗр савап аласың син. Әйтер өчен генә б, т, ф, җим, х, х. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте. Көннәр иртәннән кичкә хәтле һәр көн кабатлана. Ул үзгәрми. Шулай ук кыш, кояш чыга, кояш бата, күз килә, кыш килә, яз килә, җәй килә, шулай кабатлана. Аллаһ Тәала әл-Адил, гадилле. Кемдер әйтер, мин сезнең кебек түгел, сез Сауд Арабстанда анда 7-дә сәхәр класс анансың, 7-дә авыз ачасыз. Мисал өчен. Инде тагын да иртәрәк, мисал өчен. Без монда 19-20 сәгать. Юк, кыш көне безнең кыскарак. Шуңа күрә хаҗ гына кабатланмый җәмәгать. Хаҗ кылу ул бер тапкыр бирелә сиңа. Шуңа күрә әлбәттә менә сезнең Аллаһның рәхмәтләре яусын, Рәдиф хәзрәтегез хаҗга да чыгара, гомрәгә дә. Гомрә арасында, 2 гомрә арасында гөнаһлар кичерелә дип Пәйгамбәрбез сәсәм. Шуңа күрә гомрәгә йөрибез. Гомрә кабатлана, әмма хаҗ җәмәгать. Ул бер инде ул бер. Шуңа күрә аңа әзерләнү, хаҗны кылу һәм Аллаһ Тәала безнең хаҗларыбызны кабул кылсын.
Әмин, шулай болсын. Шуңа күрә, әлбәттә, ең беренче үземә һәм сезгә менә шулай вәгазьләнеп, һәм әле сезнең булачак, әле киләчәктә шундый вәгазь кичәләре, иншалла киләчәк әле шундый кунаклар сезгә вәгазь сөйләргә, берүк андый форсат калдырмагыз, килеп, тыңлап, вәгазьләнеп, тәэсирләнеп, иншалла, хәтта өйләребезгә кайтып, менә шуңа күрә мин хәзрәтләргә әйтәм, җомга вәгазы иң азы бер атна тотарга тиеш, уйландырырга тиеш. Бер атна ират кеше вәгазьне тыңлап, гамәленә кертеп, үзенә хисап кылып, ничек тормышны алып бара ул? Ул менә шулай бер иң азы бер атна шулай уйлауда йөртергә тиеш инде. Үз калбендә, үз уйлауларында шул вакыт. Шуңа күрә өметләнәм, минем вәгазым иншалла сезне иң азы бер атна тотсын. Уйланырга, ләкин кабатлау җәмәгать. Кабатлау. Үзең хәтта сизмичә дә телең әйләнә башлый зикр әйтү. Тәнең юнәлә башлый тәһарәт алырга, духа намаз укырга, мисал өчен. Кулың сузыла башлый кештәгә Коръән мусхаф алыр өчен. Ул шулай кергән ул. Хатын кызларыбыз, тормыш иптәшләребез хәтта ашарга пешергән чакта авызында бисмилла, алхамдулилла, машалла, зикр тәсбихләр. Шулай бит инде. Күп нәрсә үзебездән тора. Күп нәрсә үзебездән тора. Менә мин үзем зур предприятиеләрдә эшләгән кеше, анда шундый непрерывное производство рушәтмешләр бит. Аллаһның рәхмәте, менә Аллаһ Тәгалә бирде намазын укырга, ураза тотарга. Хәтта 2000, мин Нижнекамск нефтехим зур шундый бит инде безнең производство. Әмма ләкин Аллаһның рәхмәте шунда эшләп бер намазны калдырмыйча, вакытында укып Аллаһ Тәгалә миңа урынында бирде. Хәтта мин эшләгән урында мин бер мәлне опса киткән, кайтсам мрамор җәйгәннәр. Мин укыган урында плитка иде, мрамор җәйгәннәр. Мәйтә ничек монда мрамор кергән мәйтәм? Мин анда бригадир, слесарь булып эшлим, мраморны җәйгәннәр фақат начальникларга анда куадыр теге, бар бит теге, мәсәлән, ИТР, инженерно-технический работникларга гына менә торган юлда мрамор иде. Менә әзрәк калганны кая күрергә белмәгән шуна җәйдек ди. Мин утырып җыладым, әйтәм, Аллаһ Тәгалә мине сәҗдә шунда кылдырды. Ак мрамор иде. Аннан соң калганнары хәтта аягы белән басырга куркалар иде. Мин шунда намаз укыдым, алхамдулилла. Шуннан киттем укырга. Директор завода әйтә, "Кая киттең? 2005 ел. Кая киттең син? Иң хәзер монда паблату урнаша торган вакыты." Ул вакытта мин хәзрәт имам иде. "Салих, сиңа укырга кирәк" дип. "Давай сине җибәрәбез" дип. Менә шундый заманда хаискә төшеп китте дә, мәсәлән, синха, машалла. Ни өчен кабатладым чөнки? Монда кувалды, каска, фуфайка, каядыр анда, өстә, установкада эшләп кабатладым. Аллаһ Тәгалә шигарда. Үзем көтмичә, белми теге, күзгә китерә алмаган җиргә, Димәшк шәһәренә китертеп утырды мине мәдрәсәгә. Менә бит. Монда Кытай утыра, монда американец утыра, алда немецлар утыра, артта африканецлар. Субханаллах. Кабатлау. Кабатлау, теләк, омтылу һәр вакыт менә шундый мухиттә син. Ул вакытта тормыш иптәшең белән син икенче. Шулай бит, балаларың белән син икенче. Әмма дөнья үз эшен эшли инде әлбәттә. Шуңа күрә кабатламыйча тор бераз син. Шул дөньяга батасың. Шул син нәфс алып китә башлый. Бу дөньяның ләззәтләрен, бу дөньяның рәхәтләрен, бу һәм башкасы. Шуңа күрә кабатлау җәмәгать ул бик мөһим. Аллаһ Тәгалә безгә Аллаһны гел искә төшерергә, зикр тәсбихләр белән уянып, көндезләрне без нәфил намазлар белән үткәреп,
фарыз намазларны укып, дугалар бер-беребез өчен кылып, үзебез гыйбадәттә булып, үз балаларыбызга үрнәк булып, алар тәэсир итеп, алар да намазда булсыннар, алар да кабатлау, дин кабатлауда булсыннар. Менә шундый теләк һәм дуга Аллаһ Тәгаладан кылсын. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.